Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Her vaqtdağı şadına davamında biz sizin itibarınızda halkımız tırmışına qağılışlı mühim vaqiqalarını təqdim etərbiz. Studiyada min İnsaf Abdullah. Bugünkü programmada. Astırxan ülkəsinin qanğa alında yaşayışı millettaşları biz bilən Gülya Sadıqova aralaşdı. Astırxan ülkəsinin ən zor Tatar avılı Qanqada biz əlegi salanın indi 230 yıllık tarixi var. Bugün biri de 12 minə yaxın kişi ğümür keçirə. Tarixin bilməgən xalqın kiləşəgi yox. Millətdaşlarımız tariximizni barlay. Aralaşğa kərək, hiləşirgə kərək, tarixti kərək öyrənirgə artabanda. Bulayıq Alimyan İbrahimovtin mirasında öyrənirgə kərək. Екатеринбургта татар ашлары күне. Быйылғы конкурсыбыз башка елларга караганда айырмалы буларак, бездә профессионаллар килде. Язлар бүләк иткән назлы моңнар концертыннан соң Казанга яз килде. Җырчылар буларак, музыкантлар буларак без инде мына инде халыкыбыз белән бергә очрашып, тамашачы белән, шушы артистлар белән тамашачы арасындагы көчле энергия булып, киләчәктә иртәгәләргә бәлки язлар да килер дип уйлыйбыз. Милләттәшләребез тормышында булачак кайбер вакыйгаларга килсәк, Башкортстанда бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай һәйкәле проектын булдыруга бәйге игълан ителде. Һәйкәл Нур Уфа татар дәүләт театры каршындагы мәйданга урнаштырылыр дип ниятләнә. Татар рухы һәм каләм 8-нче бөтен Россия журналистлары һәм масса күләм мәгълүмат чаралары бәйгесе игълан ителде. Ул ел сайын милли үстенлекләрне пропагандалау максатыннан оештырыла. Бәйгене оештыручылар Тат Медиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы һәм бөтен дөнья татар конгрессы. Эшләр 2018 елның 1 октябренә кадәр кабул ителә. 2018 елның 3-5 апрель көннәрендә Казанда 2-нче бөтен Россия татар авыллары һәм төбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыены узачак. Анда Россиянең 35 төбәгеннән, Татарстан Республикасының 43 районыннан 374 вакил катнашачак. Әйе, соңгы елларда татар авылларын барлауга зур әһәмият бирелә. Бу эшкә безнең программа гаять зур өлеш кертә дисәк, дөрес булыр. Һәр сәяхәтебез үзәгендә татар авыллары яшәеше. Хәзер без сезне Астрахан өлкәсендәге Қанға авылына алып барырбыз. Аның белән Гөлия Садыйқова танышып кайтты. Астраханда 80 меңгә якын милләттәшебез яши. Халык саны буенча алар 3-нче урында. 17 татар авылы бар, һәрберсенең үз тарихы, яшәеше. Астрахан өлкәсенең иң зур татар авылы Қанғада без. Әлеге саланың инде 230 еллык тарихы бар. Бүген биредә 12 меңгә якын кеше гомер кичерә. Авыл белән танышуны без җирлек башлыгы белән очрашудан башладык. Татарстаныбыздан әллә кая еракка киткән кебек тә түгел. Рәхәтләнеп, соф татарча әңгәмә кордык. Бабам, мамам, әнем ягыннан Қанға авылыныклар. Әтим безнең районнан Картузан дигән авыл бар. Әтим аннан, әнем Қанғадан үзе. Без инде монда Биштөбәдә тудым, анда шул торып бетердем институт, школаны бетердем, институтны. Үз илеме, үз авылыма эшләп, җитсәм үзем пенсияма хәйре белән, халыгыма әйтеп, менә эшләп, эшләрне калдырып китсәм, менә шул миңа бик дәүләт булыр иде. Авылның тарихы белән дә кызыксында, гомумән, монда истәлекләрне саклауга бик җитди карыйлар. Қанға авылы турында китап та чыгарганнар. Қанға дип әйтәбез татар телендә, урыс телендә Стары Кучерганов дип әйтелә. 1788 елны бу авылга килеп чыкканнар переселенцы, татары с Рязанской губернии, город Касимов, и с Казанской губернии. Бізді бік там да зор ауыл, 6700 артығы білен кіші. Мына біздің ауылға қосылған таңы да бірінші ауыл. Биштөбе деп айтамыз ауыл. Поселок Трусово қосылды біздің Қанғаға, мына ауылымызға. И Кілдірміш деген ауыл бар. Общий численность болып шыға 11672 кіші. Шәһәргә якын, халык қалаға барып эшли. Кемдер мал асрый, кибет тотучылар да күп, бакчачылык белән шөгыльләнәләр. Кыскасы, авылдан яшьләр китми. 2 мәктәп, 3 балалар бакчасы бар. Үзебез татар телендә бик әйбәт сөйләшәбез, менә бүген дә авылыбызда шулай татарча сөйләшүчеләр күпме?
Татар тілі өсірші не дәрежеде? Бізді көп татар халығы, но айтым, дұрыс айтым, бұна біздің яшларына бәрі көбірек сөйлеше. Зор меннен халық бар сөйлешелер. Бізді бірінші орын алып тұрамында татар халығы. 4500 артығы бірінде шолай. Яшлар енді, айтқым келі, біразына енді орыс тіліне көшіп бара, шонысы қорқыта. Мектеплерде татар тілі дәрістері юк, факультатив боларақ алып барыла. Балалар бақшасына да суғылдық. Әлігі бақшаға 150 бала ерей. Түрлі милет программы русша алып барыла. Татар түркімлері юк, ләкин милли рух бар. Татар биюлерін бийлер, жырлыйлар. Туған як койыл тотамын, туған як, ин гозел газиз як ко, туған як. Ну, иретерге юк, мына специалист. Специалист болса да, бізде юк, мына ішкетем орышайкенде юк ставка. Мына музейлер дайынды ясалдық, мына Кулшарифында салып койдық, көрсеттік, балар біле, зор балар білелер барсын, біразына енді приобщаем дегенде, шо балар көрсін, затетсін, білсін. Ну, конечно, әс. Әс ролар мұсын айтайын білер тарафын бар, мұнай? Үйреті үзәлі татар тілін деген? Ну, нізет деп айтайым, конечно, үйрете башласақ, біреуде қаршыға келмес, қуанырлар ғына. Әмінісі Қанға ұлының мәдәниет үрті балаларының концертқа әзірләну мезгілі. Ғымымен береді, әр кіші өз тілеген шығылын таба. Бізді бік көп кружоклар бар, вязание, крючком и на спицах, кружок вокальный, руководитель Голованова Гульнар Римовна. С Башкирии к нам приехала, мы очень рады, долго искали руководителя, наконец-то у нас появился. Вот кружок вязания ведет Карина Михайловна Саркисян, то есть у нас многонациональное село и многонациональный коллектив. А меня бы и шиклер ортанда китап хане орнашхан, эйдегіз кереп тонышып шығығалі. Исәнмісіз? Исәнмісіз, рахим етігіз. Сізіні қаршала, Қанға библиотекасы. Китапхана бой, татар китаплары да жетерлік, журналлар алдыралар. Әбіз өз ширатыбызда жерле шағирәләрі Сүйінбике Измайлованың жиынтығы хәм ижаты білән таныштық. Сүйінбике апа біздің местная поэтесса. Она у нас работала в нашем Доме культуры, когда вышла на пенсию и даже до пенсии начала писать стихи. И особенно мына матур бір заты бар, шағиры бар Қанға турында. Туған авлым менім Қанға. Басуларым, арба юлларым, синде үсті менім яшлы гілім, ялқымнаған сырлы ойларым. Қанғам менім, сенің үзге жерде асыл тамырларым яшасын. Қанғада хәр кіші өз тұрған жерін яратып яшей. Оның өсіші келешегі үшін шын көңілден қойғыра. Мәселен, Динара ханым клубта тотар тілі түгәрегін ашарға тілей. Сейчас для меня огромная проблема, что я не могу найти руководителя татарского языка. К моему огромному стыду, я сейчас говорю по-русски, потому что с нами не занимались в семьях, в основном, конечно, есть семьи, где поддержат все. У нас семья, где разговаривали по-русски. Понимать понимаю, как та собачка, которая понимать понимает, а сказать красиво, литературным языком, красивым татарским языком мы, к сожалению, не можем. И не можем похвастаться тем, что наши дети могут это делать. А очень хотелось бы. Бик яратам. Бик яратам. Мында тудым, мында шлим, мында мин баларым уклар, мында киауга чыктым, бетін... Гәмәрім, мұнда ауылда. И никуда не собираюсь. Әр кішіге өз туған жері қадірлі. Әшіл жерді түпленіп қолғаннар, ойруша, бәхітлі. Гүлия Садыйкова тотарлар Қанға ауылы, Әстерхан. Аның тұрмыш жолы, ижаты һәм іштимағы іштәнілігі әлі хаманда үйренілі, яңа ғилми ізләнулер алып барлы. Сөзіміз көрініклі язушы һәм жәмәғәт шүліклісі Ғалимжан Ибраһимов турында. Уфадағы Ихлас мәчетінде Ғалимжан Ибраһимов мирасы есімлі фәнни ғамәли конференция болып өтті. Мәртәбәлі жиын Ғалимжан Ибраһимовның фажиғалы уафатына 80 жыл толуға бағышланды. Шулайық темалар арасында Башқұртстан Республикасының 100 жылдығы, Россия мұсылмандары өзәк диния нәзәрәті ұйыштырылуға 230 жыл толу уақиғалары да бар. Конференцияға Қазаннан да құрметті ғалимдер шақырылды. Толырақ өз хабаршыларымыз әзірлеген репортажда.
Уфаның Ихлас мәчете соңғы елларда түрлі мәдәни һәм фәнни шаралар ұйыштыру үзәгенә әйләнде. Шуңа күрә дә Галимҗан Ибраһимовка багышланган җыенның да биредә үтүе гаҗәп түгел. Ике республикабызның асас курылышына хәйр фатихасын биргән һәм еллар буена үз гомерендә аның тарихын, гомерен яктырткан Галимҗан Ибраһимовның шәһит булуына, репрессия курбаны буларак ул безнең халкыбыз өчен бер әрнешле вакыйга. Конференциядә катнашучы танылган галимнәр Галимҗан Ибраһимовның тормыш юлын һәр яклап өйрәнгән. Башкортстан республикасын оештырган вакытлардагы эшчәнлеге дә игътибардан читтә калмый. Күпләр Галимҗан Ибраһимовны талантлы язучы буларак кына белә, әмма аның җәмгыятьтә тоткан роле ифрат зур. 17 елны туфракчылар дигән шундый неофициаль оешма була, дип әйтсәк тә булады, хәрәкәт әйбит. Алар менә Уфадагы үткән 17 елны милли мәҗлис, то есть татарларның милли парламентында шундый фракцияда оештыралар. Алар инде менә безгә территориаль автономия, то есть республика төзергә кирәк дигән фикер белән алар. Менә шуларның төп идеологы как раз Галимҗан Ибраһимов була. Ул ирек һәм безнең Юл гәзитендә басмаларында ул пропаганданы алып бара. Шурага башкорт галимнәре дә чакырулы. Үз чыгышларында алар тарихны өйрәнүдә татар белән башкортка бергә эшләү кирәклеген әйтә. Аралашу мәйданы бар икән, фикер аралашу мәйданы бар икән, бу һәйбәт күренеш дип исәпләйм мин. Аралашырга кирәк, һөйләшергә кирәк, тарихты кирәк өйрәнергә артабанда, шулай ук Галимҗан Ибраһимовның мирасын да өйрәнергә кирәк. Ул туп тора натура бәйле бит инде ошо революциясы менен. Шулай ук Башкортстан Республикасының тарихын да өйрәнергә кирәк, 100 еллык тарихын. Галимҗан Ибраһимовның истәлеген мәңгеләштерү өчен туган ягы Авыргазы районында да зур эшләр башкарыла. Галимҗан Ибраһимовның Хытай тагына насип итсә, электрон китабын барлыкка китерергә торабыз. Инде шушында аның бүтән произведениеларын кертеп, шушында Галимҗан Ибраһимов куянды килеп чыгып, үз тавышы белән үз китапларын укырга тиеш була. Менә бик кызыклы исәнлекне биреп, Хытай тагына шушына барып чыгарсак, без дән дә бәхетле кеше булмас иде бүгенге көндә дип уйлыйм. Галимҗан Ибраһимовның эшчәнлеге бер ара Уфадагы данлыклы Галия мәдрәсәсе белән дә бәйле була. Бу юнәлешне төпле өйрәнүчеләр дә бар. Галия мәдрәсәсе чынлап та Галимҗан Ибраһимовның исеме белән тыгыз бәйле, яки Галимҗан Ибраһимовның исеме Галия мәдрәсәсе белән тыгыз бәйле. Ни өчен дигәндә, 1906 елда Галия мәдрәсәсе ачылгач, ук Галимҗан Ибраһимов бу мәдрәсәгә укырга килә. Әмма ул бу мәдрәсәдән куылып, шунысы кызык, 1915 елда Киевтан ул әлеге мәдрәсәгә укытучы булып кайта. Инде формалашкан укытучы һәм инде үзе дә 1917 елга кадәр, революция кадәр әлеге мәдрәсәдә укытучылык хезмәт итә. Фәнни гамәли конференция бай эчтәлеге белән аерылып тора. Бихисап яңа мәгълүматлар туплаган чыгыш ясаучы галимнәр. Төндәге яшен исемле видеофильм да зур кызыксыну уята. Аны Галимҗан Ибраһимовның нәсел дәвамчыларының берсе Марат Ибраһимов әзерләгән. Киләчәктә фәнни гамәли конференцияны зуррак залларда да оештырырга кирәк. Шундый теләкне әйтте җыенда катнашучылар. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Тел мәсьәләсендә монда күбрәк тә сөйләшергә кирәк. Чөнки әйтәләр, безне тыйдылар дип. Минемчә, бер дә тыймадылар. Минемчә, безнең милләте теле кирәк булган кеше үзе әйтергә тиеш һәм үзе кулланырга тиеш, балаларына бирергә тиеш бу эшне. Шуңа күрә мин бигрәк тә Башкортстанда булган һәм башка кайбер төбәкләрдә булган уңай тәҗрибәне Татарстанга кайтарасы бар дип уйлыйм. Ягъни без милләттәшләр кайда яшәсәк тә без үзебезгә кирәкне үзебез әйтергә һәм үзебезнең балаларыбызны илтеп бирергә тиеш. Мәсәлән, Башкортстанда Уфада Затондагы 4-нче мәктәпкә шалтыратам. 400 бала татарча укый, электә укыган. Аларга бит беркем дә мәҗбүр итми. Бернинди принудиловка юк, алар үзләре укыйлар. Шуңа күрә менә шушы үзләре теләп милләтне саклау, үзләре теләп уку, шигырь язу, шигырь уку. Үзебез теләп татар булып яшибез. Һәм бу эштә Башкортстаннар минемчә үрнәк күрсәтәләр, аларның иң шәпләре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Екатеринбургта татар ашлары көне. Быелгы конкурсыбыз башка елларга караганда аермалы буларак бездә профессионаллар килде.
Язлар бүләгеткен назлы мұңнар концертынан сын Қазанға яз келді. Жыршылар боларақ, музыкантылар боларақ біз енді, мұна енді халықыбыз білен бірге ұшырашып, тамашашы білен, шушы артистлар біле тамашашып, арасындағы күшілі энергей болып, келешекте ертегелерге бәлкі язлар да келерді білеміз. Әгер тотар милли ризықларын әзірләушілер WorldSkills Россия бәйгісіне тотар ризықлары номинациясы білен ілегі алса, мұнда Урал пшікшілерінің де әліші болашақ. Екатеринбургтың Сабантой кафесінде мінайында 6-шы тапқыр тотар ашылары күні оза. Традиция бойынша ол тотар ашыларын танытушы бүйік шәхіз Юныс Ахмаджанов істәлігіне бағышлана. Толырақ өз хабаршыларымыз видео язмасында. Свердлов өлкәсендә татар ашлары көне төбәктәге Татарстан Республикасы вәкиллеге инициативасы белән 2012 елдан уздырыла. Быел катнашучылар өлкәнең Каменск, Урал, Красноуфим, Түбән, Тагил һәм Екатеринбург шәһәрләренең һөнәри училище, техникумнарыннан җыелган. Ә Йылдыз төркеме исә шараның бер бизәге булды. Быелгы конкурсыбыз башка елларга караганда аермалы буларак бездә профессионаллар килде. Һәм инде югары түрә шәһәреннән һәвәскәр безнең әбиләребез үзләренең иде пшыратырған татар милли ризықларын тәғдим етергә дип килделәр. Югары тура Екатеринбург қаласыннан 200-дән артық шақырым ярақлықта орнашқан. Шуңа да татар ашылары күніне келер үшін бу апалар ризықларын кештен әзірләп, иртәнге 6-да юлға шыққанлар. Бізді шақырғанлары юғы, біз бірінші тапыр келдік, әлі көргені біз юғы емін денені. Ну, бізге горсовет машина берді, шылай тіріп, біз мен шында ләктік. Мен дәліш пішірдім, қызлар Шәй тықмашлары пішірділер, күзік мәкілер пішірділер. Конкурс берімнәрі бойынша әр команда ризық әзірләу, үстел бізәудән қала милли үзіншәліклер қолланып, өзлерін ижады тонатырға да тиеш. Бұ ярышта тамашашы бір фикірден Екатеринбург техникумының кулинар командасын айырып ала. Я татарин человек простой, Внешне я солидный парень с русской душой. Егітлер айтуынша оларның шыннан да нәсілдерінде татарлар бар екен. У меня есть небольшие татарские корни, у меня прабабушка татарка, бабушка тоже татарка. Вот я на четверть только татарин. Что вы можете сказать? Ну, совсем парочку слов. Исямисес, что еще? Рахмат. Ну, вот, в принципе, и все. Жюриға келгенде бұйыл олар Екатеринбург ресторанларының баш пшікшілері. Свердлов өлкәсі пшікшілер ұйышмасы президенті Любов Путяшова білен әр ризықны ауыз етіп қарадылар. Белгілі мақтауға лайық сықланулар білен бірге кесәтулер де болды. Не знают национальные напитки. Наверное, знают, но почему-то не представляют их. Путают, как правильно чай с молоком подают кипяток, потом заварку, потом молоко. Молоко горячее, запарка и при необходимости кипяток. Ел сайын бұ шарада Татарстан Республикасы вәкілләрі де қатнаша. Бұйыл Юныс Ахмаджановның қызы Фәриде ханымның оқушысы Елена Сивакова балы шымырт бәлішін әзірләу бойынша мастер-класс ұздырды. Ә Қазан шәһәрі кіші бизнес һәм ішмәкәрлік күлліеті директоры конкурс жеңушілеріне бүләккә студентлар ішләген құршақлар алып келген. Ол да WorldSkills программасында татар ашылары номинациясы болуы үшін күрешәшәген жеткірді. Ну а поскольку татарская национальная кухня, она богатая, поэтому мы решили продвигать еще и такую компетенцию – татар-ашлары. Быйыл Уралда узған татар ашылары фестивалында Свердлов өлкәсіндәге Татарстан Республикасы вәкиллеге белән Екатеринбургның иқтисад технология күлліеті һәм Қазан шәһәре кіші бизнес һәм ішмәкәрлік күлліеті арасында хезмәттәшлеккә қол қойылды. Тәжірибә уртаклашудан қала мында жеңушілер 9-шы майдан 12-сіне қадар Қазанға сәяхәт қылашақлар. Ләйсәне Сыдырдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсі. Язлар бөлек еткен Назлы мұңлар есіміндегі концерттан соң қар ри башлады. Бұ тамашашылар фикірі, яз турында шаяру білен шын барлық қатыш сөзлер көп юри бұ арада. Әйе, бұйыл яз күттіріп келе, аны һәр кім өзінше қабыл ете сүйіне. Хәзір біз сізге яз назына мұңлар қошылған видео язма тәқдим етебіз. Сөз Ләйсәне Садыретдиноваға. Яз сіздің үшін нәрсе? Яз яңарыш, махаббат. Язу, яшәйеш дигән сүз.
ул кояш чәчәкләр, чөнки хәзер шундый яз түгел, ну киләчәктә бөтен әйбер булыр. Апрельне урталарында әйбер утырта торганнар, ә быел майда да утырта алмастан, наверное. Әле яз килеп җитмәгән. Концертлар залында чыгыш ясау ул дәрәҗә, ә бүген аның сәхнәсендә инде 20 ел халкына хезмәт итүче Казан нуры халык уен кораллары оркестры, җырчылар һәм Казан бию ансамбле. Иң беренче чыгышлары халык белән бергә башланып китте. Чынлап та урамда буран, чынлап та менә мәхәббәт, яз хисләрен китерә торган концерт бу. Бик шый. Язлар бүләп иткән назлы моңнар дип атала концерт Рөстәм. Бәлки шушы концерт белән без язны чакырабыз да. Мин дә шулай дип уйлыйм инде. Языбыз әле бик сагындырып кына килә. Ә безнең күңелле һәр вакыт яз инде. Җырчылар буларак, музыкантлар буларак без инде мына инде халыкыбыз белән бергә очрашып, тамашачы белән, шушы артистлар белән тамашачы арасындагы көчле энергия булып, бәлки язлар да килер дип уйлыйбыз. Менә һәр бер язда Казан милли мәдәният үзәгенә шундый күркәм гадәте бар. Алар бәйрәм беләсенә кыз туганым дигән концертлар сериясен ел саен ясап киләләр иде. Быел инде менә исеме бергә кадәр үзгәргән һәм басым нәрсәгә ясала. Кышамын китми, ясаман килми. Менә шул тирәдәрәк. Ә яз, мәхәббәт, сөю, гүзәллек барыбызга да кирәк. Һәм без менә шушы матур шигырьләр белән, шагыйрьләребезнең әсәрләре белән, Казан нуры оркестрының җырлары белән, моңнары белән үзебезнең күңел халәтебезне төзеклибез. Әгәр дә әйтсәм, яз ул ничек итеп дәвам итәр идегез? Яз ул тып-тып тамчылар дип дәвам итәрем. Менә карлар эреп китеп, яңадан инде бөтен җир яшел келәм белән капланып, яшел яфраклар чыгып, бөтен җир матурайып китәр. Әле бүгенге концерттан соң бәлки шулай да булыр. Тамашачыларның нинди җырларыгыз белән кайтарасыз? Бүген инде кояш дип җырлыйсы килә. Саумы кояш, саумы иретә исәнме диләр. Казан нуры инде безнең менә 20 ел буе оештырылганнан бирле менә быел юбилей дисәк тә була. Хәтта юбилей итәрбез аны болай үткәрмәбез, но һәрберебез беләбез менә шушы быелгы. Бәлки бу мәҗлестә шулай туры килер безнең өчен юбилей иттереп чыгарга була аны. Ну, без ит Канат бию ансамблен бер көнә оештырган коллектив. Шуңа күрә без менә шундый бер төркем булып, бер ниндидер берләшкән зур коллектив, Казан бию ансамбле һәм Казан нуры оркестры дип әйтергә була, без бер көнә туган. Ничек мәсәлә башландыгыз һәм менә бүгенге көндә нинди дәрәҗәгә ирештегез? Безнең булды зур-зур лаеклы исемгә. Безне Мәскәүгә барып, зур халык милли уен кораллары оркестрлары арасында беренче урынны алу, беренче урынга лайык булу, ул безнең өчен бик зур нидер милли шундый дәрәҗә булды. Һәм ул безнең менә шушы милли оркестрларның арасында берсе иттереп чыгарды. Мин беренче сезгә тамашачыларга һәм Татарстан Яңа Гасыр каналына рәхмәт әйтим әле. Чөнки менә сездән башка, Яңа Гасыр каналыннан башка һәм татарлар тапшыруыннан башка тагын берәр кеше безне төшерә алыр иде микән шулай? Безнең белән эшли алыр иде микән татарлар белән? Бу концертта шуның хәтле күп без тырыштык. Илдар Юзеев, Марсел Галиев, Разил Вәлиев, Хади Такташ, хәтта Хади Такташ шигырьләрен алдык. Резеда Вәлиева һәм яш шагыйрьләрен алдык. Сез әгәр дә инде концертны тыңласагыз, әзрәк кенә язып алсагыз, бөтен тамашачылар да сезнең аркылы күрер иде. Һәммәгезгә дә Аллаһ Тәгалә матур яз китерсен, тыныч яз китерсен иде илгә. Сине эзләп сөюем, ничек аңлатыйм икән? Йокыларыңнан уятып, таң булып атыйм икән? Илхамлы, назлы, бәхетле яз килсен. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Казан.
Бүгінгі мен шулар құрметті тамашашыларыбыз, бүгінгісін өткендегін жұйса, келешектен мәхрум ұл халық. Ертеге қабат шырашырға яссын. Сау болыңыз.